Hayırlı ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Өлкәннәр сәламәтлегенә игътибар. Түбән Кама районында олы яшьтәге кешеләрне авылларда диспансерлаштыру оештырылган. Гасыр яшьтәше Әгерҗе районы Кырында авылында яшәүче тыл ветераны Менәвәрә Яхина янында кунакта. Малларга исемле тамгалар республика агрофирмаларында хайваннар турында кайгыртып яңа чара башланды. Муса Жәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында «Наш дом Татарстан» Татарстан безнең йортыбыз республика этно-мәдәни фестиваленең гала концерты узды. Йомгаклау концертында 43 иҗат коллективы аерым башкаручылар осталыкларын күрсәтте. Тулырак киләсе репортажда. Татар, рус, чуаш, мари, мордва, украин, удмурт, башка халыкларның милли киемнәреннән зал нурланып, балкып, төрле телләрдә яңгыраган аһәңле җыр-моңнардан яңгырап торды. Татарстанда яшәүче төрле халыкларның гаҗәеп бай милли музыкаль мирасы. Питрәштән Силәне ансамбле үзенчәлекле мәдәниятле төрле халыкларны берләштерүнең күркәм мисалы. Опера һәм балет театры сәхнәсендә Татарстан безнең йортыбыз этно-мәдәни фестивале мәйданчыгында республика халыклары вәкилләре, чуашлар, башкортлар, удмуртлар, марилар, украиннар, һәр халыкның үз тарихы, үз традицияләре, аларны уртак йорт Татарстан берләштерә. Мы любим свой народ, мы любим свою как республику. Живем в согласии, в дружбе со всеми народами. Это наш общий дом. Фестивальдә катнашучыларны республика президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Бәйрәм концертында ул республика халыклары дуслыгын ныгытуга зур өлеш керткән җәмәгать, мәдәни һәм фән эшлекләрен бүләкләде. Сила нашего многонационального народа в его самодостаточности. Это союз равных народов, каждый из которых имеет свое богатое историко-культурное наследие. Совместно пройдя долгий путь, мы знаем, как важно уважать друг друга и о том, что каждый народ – это целый мир. Фәнис Мөхәммәтов, Мурад Метшин, Сергей Павлохин, Татарстан яңалыклары. Үз сәламәтлегеңне тикшерү, анализлар тапшыру, белгечләрнең консультациясын алу тагында җиңеләйде. Хәзер Түбән Кама районында 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне әлеге процедураларга махсус автомобиль йөртә. Махсуслаштырылган машина иң ерак авылларга керә, ул аз хәрәкәтләнүчән һәм физик мөмкинлекләре шикле халык өчен җайлаштырылган. Тулырак алдагы язмада. Заманча машина беренче пассажирлар белән Тыба авылында урнашкан фельдшер-акушерлык пунктына ашыга. Олы яшьтәге яшәүчеләр монда диспансеризация үтәр өчен килә. Бик уңайлы ди алар. Машина белән йөрергә миңа рәхәт, конечно. Минем аякларым авырта, йөри алмыйм. Мин ерак юлларга чыга алмыйм. Килеп җитә алмыйм мин монда. Менә шуңа күрә машинада яхшы инде миңа. Махсуслаштырылган автомобиль демография илкүләм проектының өлкән бун программасы кысаларында кайтарыла. Ул 5 урынга каралган. Шуларның берсе физик мөмкинлекләре шикле пассажирлар өчен. Мәликә Ибраһимова 81 яшен куа. Хатын-кыз медицина тикшерүен даими рәвештә үтә. Ишектән чыгуга ничек барып җитәрмен икән дигән машина килеп җитте. Рәхмәт. Алланың рәхмәте яусын. Шулай килеп алып китереп куйсалар бик әйбәт. 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне диспансеризациягә җирлекнең фельдшер-акушерлык пунктларына алып киләләр. Әгәр аларга тор белгечләрнең консультациясе яки югары технологияле җиһазларда тикшерү кирәк булса, ул халкын Түбән Кама үзәк күп профильле хастаханәсенә китерү мөмкинлеге каралган. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.
Илләр, кешеләр язмышында мәңге онытылмаслык вакыйгалар була. Шундыйларның берсе Бөек Ватан сугышы. Быел бөек җиңүгә 75 ел тулды. Алдагы видео язмабыз да безгә җиңүне якынайткан Бөек Ватан сугышы ветераны. Бүгенге көндә Әгерҗе районының Кырында авылында яшәп гомер итүче, тиздән 100 яшен тутыручы Менәвәрә Яхина турында. Аның белән туган ягында коллегам Чулпан Әмири очрашып, үткәннәрне барлап кайтты. Быел Бөек Ватан сугышы тамамлануга да 75 ел тулды. Әмма аның дәһшәте һәрбер гаиләгә кагылды. Хөрмәтле сугыш, тыл ветераннарыбызның саны да елдан-ел кими бара. Ә бит алар сугыш дигән ачы хәсрәтнең фаҗигасын туганнан ук тоеп, үз күзләре белән күреп, ачлык, ялаңгычлыкның ни икәнен татып үскән утлы елларда туган балалар. Шуңа күрә сабыр, нык, түземле алар. Шундыйларның берсе Әгерҗе районының Кырынды авылында яшәп гомер итүче сугыш һәм хезмәт ветераны Менәвәрә апа Яхина. Киләсе елда Менәвәрә апа үзенең 100 яшьлеген билгеләп үтәчәк. Ә тумышы белән ул Әгерҗе районы Сыкман авылыннан. 1921 елның 2 февралендә гаиләдә 6нчы бала булып дөньяга килә. 1936 елда Казан педагогия техникумына укырга керә. Ә 1939 елны аны тәмамлап, Әтнә районына укытучы булып кайта. 1942 елның 15 маенда 21 яшьлек Менәвәрә үз теләге белән фронтка китә. Ржев шәһәрендә шоферлар курсын тәмамлаган кызга сугышчыларга корал, азык-төлек ташырга туры килә. Каты бәрелешләр вакытында яраланып, контузия ала һәм Хабаровскига озатыла. Хәер, үткәннәрне исенә төшерә Менәвәрә апа сүзне үзе дәвам итте. Hocam selam 42 yılda Sukuruş'a gittim. Beni aerodroma koydular. Aerodromda şoförlük okudum. Şoförlük yürüyen vakitte bombaga yaktım. Beni polis salıp Siber'e götürdüler. Ondan ben Khabarovski'de dolangandım. Ondan sonra komisyada yaraklı toplar. Beni şurada kaldırganlar. Başta ben komandır atölye buldum bende. Sonradan Japonya'yla soğuşu için lider şesten Polat'a ziberdiler. Japon'da soğuşu bitkenin sonunda soğuşlar bitti. Bizden de işe kalkanlarını ziberdiler. Oğullarga. 1945 елны гвардия сержанты дәрәҗәсендә Менәвәрә апа Кырынды авылына кайта. Хәрби хезмәттәге батырлыклары өчен ул 2нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, Германия, Япония өчен медальләре белән бүләкләнә. Сугыштан соң исә аның 40 елга сузылган педагогик эшчәнлеге башлана. Әгерҗе районында күп еллар башлангыч сыйныф укытучысы, директор булып эшли. Эшләгән дәверендә районның Әрем, Хорключ авылларында мәктәп салдыра һәм лаеклы ялга чыкканчы Кырынды мәктәбендә белем бирә. Soğuş vakitinde dörtte bitirgense bağlar, okuyamayanlar şirket gidip onları okuduğum için mektep saldırdım. Şunca oldu. 7 yıllık mektep saldırdım. Şunu işledim. Beni küçürdüler Kırındı'ya. Kırındı'da 2 klas çıkardım. Boşlangıç klas. Oradan pensiye vakitım işte pensiyeye çıktım. İptaşım Ömer'e vakitinde öldü. Bana 3 bala kaldırdı. Şularını koramıştırdım. Okuttum. Әйе, ире Сөлбу хабы белән алар 15 елгына яшәп калалар. Ире урман хуҗалыгы өлкәсендә эшли, 3 малай тәрбияләп үстерәләр. Әни безне эш белән тәрбияләде. Үзе дә бик төгәл, гадел булды. Бездән дә шуны таләп итте ди уллары. Şu bələkədən ул безне эшкә өйрәтеп, безнең һәрберебезнең үзенең вазифа бар. Син соғыс җыйвасың, син изан җыйвасың. Беребез анда су ташый, ошакта мишкә ягышы, мишкә ягылар. Ну бәләкәдән эшкә өйрәтә инде безне. Әнкәгә бик ныграк рәхмәтле. Шул безне тәрбияләп үстергән өчен. Ана 2 елга 100 яшь бу әйбәтләп кенә уздырга. Мин бу йортка 39 ел элек килен булып төштем. Без әнигә шул хәтле рәхмәтле, шундый малайлар үстергәне өчен. Малайлары эшчән булды, үзе безгә бик булышты. Бүгенге көндә Менәвәрә апа барлык балалары, оныклары тәрбиясендә кадер хөрмәттә яши.
Шушы яшемдә дә үз аягымда йөри алуыма сөенеп туя алмыйм ди ул. Инде ничә ел рәттән Казанга бик җиңү бәйрәме уңаеннан уздырыла торган тантанага баруына да шатланып туя алмыйм. Алдагы җиңү бәйрәмнәрен дә күрергә насыйп булсын иде әле. Сынаган аларны бу дөнья, ләкин сындырмаган, сыгылдырмаган. Кайткан юлда да Менәүрә апа сөйләгәннәрне уйлап кайттым. Без бәхетле чорда яшибез. Һәрберебезгә дә алга таба тыныч, матур тормышта яшәргә насыйп булсын иде. Чулпан Амири, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Әгерҗе районы. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк. Туганлык җепләрен барлау, ныгыту, киләчәк буыннарга тапшыруда иң изге гамәл нәсел шәҗәрәңне төзү. Шул уңайдан архив эше буенча Татарстан Дәүләт комитеты минем шәҗәрәм бәйгесенә йомгак ясады. Республика бәйгесендә җиңүчеләрне Казанның күп телле адымнар мәктәбендә тәбрикләделәр. 4-нче ел узып килүче бәйгедә Россия һәм чит илләрдә катнашкан. Әмма быелгы эпидемиологик вәзгыять сәбәпле Татарстан белән генә шикләнергә туры килә. Бәйгегә килгән 150 гаилә тарихын өйрәнгән укучы хезмәтенең 40-ы җиңү яулаган. Былтыр безнең 1000-нән артык кеше катнашты төрле регионнардан, Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан, Турциядан, Великобританиядан, СШАдан, Швейцариядан, Финляндиядан җибәргән эшләр булды. Безнең быел яңалык төрле номинацияларны кертү. Буыннар мирасын, нәсел җепләрен өйрәнеп, шәҗәрәне төзү ансат түгел, әмма мавыктыргыч ди катнашучылар. Гаилә тамырларыбызны искә төшергәндә мин бик бәхетле хисләр кичерәм. Чөнки нәселебез шәҗәрәсе 17нче гасырдан башланып, 300дән артык исемне туплап, 12 буыны үз эченә алган. Саба гимназиясыннан Илдан Зарипов укытучысы белән 9 буын тарихын барлаган. Шушы буыннар турында мәгълүмат туплап, бу 8 буын турында сүз бара. 1861 елдан бирле башлап, шушы буыннарны бергә туплап, матур бер альбом формасына китердек. Татарстан архивы оештырган шәҗәрә конкурсында мин бик теләп катнаштым. Әти-әнием белән әби-бабайларымны барладык. Минем әби-бабайларымның әтиләре сугышта катнашкан. Алар хәтер китабына язылганнар. Нәселләрен тирәнрәк өйрәнгән саен, бүгенге яшьләр әби-бабайлары аларга сокланырлык, игелекле эшләр калдыруына инанган. Алар мисалында үзләре дә үрнәк булырга омтыла. Ләлә Зайнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Буа районыннан фермер Петр Лапшин яңа сөтчелек фермасы җиткезә. Каралтыны крестьян фермер хуҗалыгы базасында гаилә терлекчелек фермаларын үстерү программасы буенча грант акчасына төзи. Бина 150ләп баш терлеккә исәпләнгән, тулысынча диярлек автоматлаштырылган. Тулырак киләсе материалда. Петр Николаевич киң профильле хуҗалык җитәкчесе, кирәк икән үзе тракторга да утыра. Фермерлык эшчәнлеге белән 2015 елда шөгыльләнә башлый ул. Аңа кадәр урман хуҗалыгы өлкәсендә хезмәт куя. Урман хуҗалыгында эшләүдән туктаганнан соң, хатыным белән 16 баш үгез асрый башладык. Шуннан соң сыерлар сатып алдык. Мөгезе эре төрелекнең баш саны елдан-ел арта баргач, ферманы арендага алырга булдык. Аннан аны сатып алдык. Бүгенге көнгә 350 гектар җиребез бар. Быел крестьян фермер хуҗалыгы базасында гаилә терлекчелек фермаларын үстерү программасы буенча Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы грантын откан. Грант акчасы ярдәмендә 152 сыерга исәпләнгән яңа сөтчелек фермасы төзергә булдык. Грантның гомуми суммасы 25 миллион сум. Әлеге суммага ферма төзергә, техника сатып алырга, 40 баш нәселле тана алырга тиешбез. Сөт үткәргечләр урнаштырылды. Азык трактор ярдәмендә таратылачак. Эш тулысынча диярлек автоматлаштырыла. Кул хезмәте булмаячак. Район башлыгы Ранис Камертдинов мондый масштаблы проектлар район икътисадын үстерүгә һәм авылларны саклауга ярдәм итә дип билгеләп үтте. Бу авылда эшләү өчен мөмкинлекләр булуын тагын бер кат исбатлаучы мисал. Хуҗалыкның әлеге төрләре халыкны азык-төлек товарлары белән тәэмин итүдән тыш, авылның социаль тотрыклылыгын саклый, күп кешене эшли итә. Петр Николаевич кебек эшчән кешеләр булганда, авыл хуҗалыгы үсештән туктамас. Яңа сөтчелек фермасын төзү эшләре инде төгәлләнеп килә. Нәселле таналар сатып алу буенча мәсьәлә хәл ителә. Киләчәктә фермер хуҗалыгын киңәйтергә, савым сыерларының санын 200-гә җиткерергә планлаштыра. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
2021 елда Россиядә йорт хайваннарына тамга сугуны мәҗбүр итүче закон үз көченә керергә мөмкин. Төзәтмәләр илнең авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан тәкъдим ителгән. Бу үзгәрешләр маллар арасында чир таралу проблемасын хәл итүгә, аларның исәбен алып барырга мөмкинлек бирә. Республиканың кайбер хуҗалыкларында хайваннарга тамга салуны башлап җибәрделәр инде. Әле 1-2 сәгать элек кенә туган бызауны инде исәпкә алалар. Бызауның ике колагында тишеп, берсенә чип, икенчесенә махсус кодлы тамга куялар. Иске Шүреле авылындагы Яңарыш агрофирмасында төрекләрне исәпкә алуның яңа стандарты әнә шундый. Республикада беренчеләрдән булып хайваннарны исәпкә алуның эрек агросистемасын гамәлгә кертә башлаганнар. Бызауларга тамга салуның бернинди авырлыгы юк. Электән бирле тугач та тамга салынды. Алар гади формада, әйтик, үгезләргә зәңгәр, таналарга сары, ә нәселле бызауларга яшел төстәге чиплар куела иде. Ә хәзер барысы да бер, сары төстә. Аның каравы, хәзер хайваннар турындагы мәгълүматны смартфоннан база аша белеп була. Бары тик программаны күчереп алырга һәм камералар ярдәмендә QR-кодны билгеләргә генә кирәк. Бызауга бирелгән номер аша кайчан тууын, нәсел билгеләрен, кайчан прививка ясалуын белергә мөмкин. Республика авыл хуҗалыгы министрлыгы белгечләре фикеренчә, бу мәгълүматлар йорт хайваннарына мәҗбүри тамга салу турындагы яңа закон таләпләренә туры килә. Бу ни өчен кирәк? Беренчедән, безгә ит продукциясенең кайдан килүен белү өчен. Малларда авыру табылган очракта аның чыганагын ачыклап була. Ә хайваннарга уникаль идентификацион номер бирелмәсә, буларны шәп булмас иде. Төбәктә мөгезе эре терлек барлыгын ачыклау өчен дә бу кирәкле чара. Ә Татарстан сөт җитештерүдә илнең алдынгы төбәге. Шуңа күрә дә Татарстан беренчеләрдән булып эрек агросистемасын гамәлгә кертә башлады. Дөрес, әлегә эш ирекле куелган. Тагын хайваннарның тире астына тамга салуда каралган. Ул татуировка кебек бер кайчан да бетмей. Чит илләрдә мондый тәҗрибә күптән кулланыла. 2021 елдан башлап бу процедуралар Россия төбәкләре өчендә мәҗбүри булырга мөмкин. Дөртмәчләре, этләр, мөгезе эретерлекләр, кышкырт, дуңгызлар, атлар, дөяләр, йомшак мехлы җәнлекләр, умарта кырты көчләре, ясалма сулыкларда үстерелә торган балыклар да теркәләргә тиеш була. Аларга тамга салу белән дәүләт ветеринария хезмәтләре яки аттестацияләнгән белгечләр шөгыльләнәчәк. Теркәлүдән баш тарткан өчен 500 сумнан алып 1000 сумга кадәр штраф каралган. Башта штраф салынмаячак. Бу очракта экспертлар кешеләр хайваннардан күпләп баш тартырга мөмкин дип саный. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Рәфкать Зиятдинов, Татарстан яңалыклары, Арча районы. Кыш җиткәндә шәхси һәм фермер хуҗалыкларында гадәттә малларны, кыш кортларны күпләп чала башлыйлар. Төрле авырулар таралмасын өчен гигиена таләпләрен, чисталыкны саклау аеруча мөһим. Актуаль әңгәмә сәхифәсендә шуларга, шулай кышлар, хайваннар инфекцион авыруларына каршы көрәш чаралары, хайваннарга вакцина ясау, массакүләм идентификацияләү мәсьәләләренә тукталырбыз. Безнең сорауларга Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринарий дәресе җитәкчесе урынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин җавап бирә. Габделхак Усманович, хайваннарга прививка ясау мөмкинлекләре нинди? Вакцина җитәме? Соңгы елларда безнең вакцина тулысы белән җитә. Күп җирләргә каршы вакциналар, ул федераль вакциналар бушлый бирелә. Безнең республикага ул безнең әйтеп китәм инде, менә 5 дигән авырту бар бит инде. Ул 5 каршы гына да республикада миллионнан артык мал һәр елны малга вакцинация эшләнә. Ул шунсыз вакцинациясыз булмый. Менә нодулярный дерматит дигән чир бар бит инде мөгезле терлекләрдә. Ул башка регионнардан бу чирдән бик каты азапланалар. Безнең республикада бу чир юк. Без бу чиргә каршы тулысы белән республикада вакцинация эшлибез. Ул шуңа күрә генә безнең республикада юк. Вакцинасыз булмый. Бу 5 каршы да, башка чирләргә каршы да, безнең бит инде менә сибирский язва дигән авыртуны ишетеп беләсез. Бигелеки заманнарда ул чир республикада бик күп булган. 808 бүгенге көндә шундый күмелгән сибирский язвадан ортып үлгән, ул вакытта күмелгән шундый урыннар бар.
Ол біздің теге почвенный инфекция деп айтабыз енді, ол туфрак аша ере. Ол сибирский язва көп еллар бойы езлеген ел ол үз күчін саглый. Шуңа күрә сибирский язва біздің малларда болмасын үшін бізге менә бу һәр елны вакцинация эшләргә туры килә. Республикада малларны шалуның махсус урыннары җитәрлекме? Әгәр итне сатыр өчен суела торган маллар, шул убойный пункт дип атыйбыз бит инде. Шул убойный пунктларда суеларга тиешләр. Ул безнең һәрбер районнарда да бар, айбер районнарда ул, мәсәлән, Кукмара районында 8 шундый убойный пункт бар. Маллар шул убойный пунктларда гына суеларга тиеш. Әгәр кеше үзе өчен итен ашар өчен суя икән, убойный пунктта суярга кирәкми, и йортта да суярга мөмкин. Сатуга булса, шул убойный пунктларда сую керек. Хайваннарны бердәм идентификацияләү нәрсә ул? Нинди чаралар күздә тотыла? Безнең бу идентификация дип атала торган әйбер киләсе елның башында аның федераль законы булачак. Ишетеп беләсез инде, бу ветеринария белешмәләре буенча безнең Меркурий системасы менән шуның белән чагыштырам. Меркурий бит инде гамәлгә керде. Без аны республикада бездә животноводческий республика дип әйтәбез бит инде. Сөт негенә алсак та без Россия буенча сөт җитештерү буенча беренче урында. Бездә сөттә, малда, башка төрле продукцияда республикада күп. Шуңа күрә без аны теге пилотный районнарны, шәһәрләрне алып, шулай алдан эшли башлап, теге срыфлар булмасын өчен Меркурий шулай эшләтеп җибәрдек. Бу идентификациядә да шулай ук идентификация эше республикада башланды. Безнең кабинет министрлыкның постановлениесе бар. Анда теге дорожный карта шул постановление белән шул постановление дорожный картаны эшләтеп җибәрде. Анда октябрь аеннан идентификация эшләвенә башларга дип язган. Безнең пилотный районнар алынды Арча белән Балтач районы. Анда баштан идентификация эшләделәр. Хәзер шул ук идентификацияны башка районнарга да кертәбез, таратабыз. Бу идентификация нәрсә ул? Мәсәлән, сыерның колагына bir кылагына табылып куела бирка, икенче кылагында була электронный тоже бирка мечене дип атала инде ул. Ул номер бирелә, аны Россельхознадзор бирә, аның базасы бар. Ул кабатланмый, ветеринарияга бу идентификацияның тагын файдасы булачак. Менә сөйләшеп киттек бит инде, бу егышлы авырулар республика кермәсен өчен безнең бит әле аның ветеринар белешмәсе бар. Шул ук вакытта малларны алыштырырга мөмкин. Монда малларны алыштырып документта язган бер мал, әкердә икенче мал, мондай әйберләр булмаячак. Безнең республиканы егышлы авырулардан саклап калырга да идентификацияның файдасы зур булачак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Безнең сорауларга Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин җавап бирде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт, исән-имин булыгыз.